Benim туган авылым Кистем һәм мин аның белән гырурланам. Шуннан да безнең авылыбызда гырурланырлык борынгы тарихыбыз, сакланып калган мирасыбыз бар. Һәм инде монда тырыш, милли рухлы, дини көчле, иманлы халык яши. Авылыбыз борынгы, рәсми документларда ул 1678 елда телгә алына. Кистемгә Мөхәммәд Кол Касимов нигез сала. Һәм күпчелек кеше Касимов фамилиясын йөртә. Мәгълүматларга караганда, Мөхәммәд Кол хәзерге Киров өлкәсе Ныкрат авылыннан күчеп урнаша. Безгә килүче кунакларга, туристларга без гырурланып Касимовлар шәҗәрәсен күрсәтәбез. Безнең ыру башыда 1551 елда телгә алынган Арча князе Касим бигә барып таша. Аның нәсел дәвамчылары 10 меңнән артып, күрше авылларда гомер кичерә, ил буйлап сибелгән. Касимовларның ыру бишеге Кистем авылы Удмуртияның төньяк өлешендә Болизино районында урнашкан. Районда гына түгел, республикада да иң зур татар авылы ул. Әби бабаларым шушында туып үскән. Булгавыр елларда репрессия корбаннары булган, әниемә читтә туарга туры килә. Әмма аңа әби баба туфрагына кайту бәхте тия. Үзем дә Казанга китеп укыдым. Шунда эш тапсам да, авылымны калдыра алмадым. Гаиләм белән шушында яшим, авылым тарихын барлауны, саклауны төп бурычым итеп саныйм. Авылыбыз республиканың туристик сукмагына кертелгән. Бездән кунаклар эзелми. Тарихыбыз сүздә генә түгел, күз алдында. 100 еллык тарихы булган мәчетебез бинасы исән. Архитектурасы кызыклы, 8 почмаклы итеп салынган, анда хәзер ислам тарихы музее. Кистемдә мәчет манарасы бер кашанда киселмәгән. Иң авыр булган елларда да халкы ишегенә тизак салдыртмаган. 5 вакыт намаз укылган, белем истәргә килгән шәкертләр шунда яшәгән. Рамазан айында авылыбызга килеп чыксагыз, таң калырсыз. Һәр кич таравих тәсбихен ишетерсез. Ул күрше авылларга кадәр яңгырый. Һәр авылның данлыклы шәхесләре була. Бездә алар революционерлар, ТССРны төзүдә өлеш керткән, җаваплы урыннарда эшләгән бер туган Галиулла һәм Самигулла Касимовлар. Икенче бер шәхес Әхмәров Юлов кометасын ачкан, гомер буе Кистем мәктәбендә белем биргән укытучыбыз Ибрахим Әхмәров. Авылыбызда 3 музей эшләп килә. Берсе мәктәптә, икенчесе мәдәният йортында, өченчесе мәчеттә. Мәктәптәгесе Кистем халкы көн күрешен чагылдыра. Экспонатлар борынгы. Без аларны республика күләмендә күчмә күргәзмәләргә дә алып чыгабыз. Авылыбыз халкы элек-электән динле, һөнәрле. Әйтик, шәмаил язу осталары булган, читек түгүчләр булган. Осталар бүген дә бар, һәм алар теләсә нинди эшкә курыкмый тотына, башкарып чыга. Хәтта мәчетләргә манара ясау кебек катлаулы, четерекле эшкә дә. Мәчет музейдан соң туристларны кунак йорты кабул итә. Татар мәдәнияте үзәге җитәкчесе Светлана Касимова туып үскән йорт ул. Инде анда яшәмәсәләр дә, мишендә һәр вакыт ут дәрли. Кистемгә генә хас милли ашлар пешә. Җирле сөйләмебез үзенчәлекле, борынгы, ул әдәби телдән шактый аерылып тора. Үзебезгә генә хас гырыф-гадәтләребез, йолаларыбыз бар. Яскын biz zatу саклана. Йралма утыртуда бездә гадәти эш кенә түгел, ә туган тумаша, күрше күленне иючы беме, ягъни эмә. Авыл халкын берләштерүче, мәдәни мирасыбызны саклауга юнәлтелгән чаралар традицияга кирип бара. Әйтик, Шаугыр фестивале. Анда әби бабаларыбыздан килүче борынгы көйләребез, бәйтләребез яңгырый. Ә инде тирә-як авылларга илгә сибелгән ырудашларны һәр җайда Касимовлар җыя. Авылыбыз турында 5 минутта сөйләп чыгу һич кенә дә мөмкин түгел. Үзең килеп күрү, ишетү, кунак булу, сыйлану кирәк. Рәхим итегез, куанып каршы алырбыз.